Мөслим урамнарында шөп төгү өчен контейнерлар урнаштырылса да, халык чисталык мәсьәләсенә һаман битараф булып кала. Абзалов урамындагы күп фатирлы йорт ишек алдында бер үк кешеләр шөп савытының капкачын ачарга иренеп, шөпне янәшәдә генә калдырып китә. Менә тирә юрныбызны чиста тоту үзебездән тора инде, чисталыклар белән контейнерларны куйдылар инде. Кырына үйүп китүчеләр бик күп инде. Читтән дә бик күп китерәләр. Үзебезнең тирә юндагылар гына соса бик чиста булырлар я машинасы белән китереп аткан кешеләр дә бар. Кооператив урамында күп фатирлы йортлар ишек алдында куелган шөп савыты кайчан карама үйеп куелган шөп шар белән күмелеп утыра. Кулланышта булган матрас та, өстәл дә, башка төзелеш материалларын да булгап кына атканнар шикелле. Арт башым белән булса да, һәр көнне бер башыма җыелган бер шөпне капырын капчыкка тутырам да чыгарып салам. Җитмәсә, ташланган шөпләрне дә капчыгыма салып барам әле мин. Миңа чисталык кирәк. Мин яратам чисталыкны. Контейнерлар янына шөпне ташлыйбыз иптәшләр. Менә безгә удобство ясадылар. Ташланыйк, чисталыкны саклыйк. Үзебез яшәгән җирлеккә битараф булмыйча, булганны саклап яшәргә өйрәнсәк иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.